Настя Закирова, Мәгариф журналының, Гаилә һәм мәктәп журналларының баш мөхәррире, язучы. Һәм быел 7-нче тапкыр үтә торган Мәтрүшкә туена чакырылып булдым һәм искиткеч хисләр белән китәм, мәмнүн калдык. Безнең якларда гомумән бу кадәр Мәтрүшкә кыры юк. Борындык тавында беренчедән шул кадәр зур болыннар күреп искитте. Икенчедән, баксаң менә мондый Мәтрүшкә бөтен якларда да үсми. Икенчедән, менә шушы якның, шушы як хатын-кызларының бердәмлеген күреп мине исем китте. Алар Мәтрүшкәсен дә җыялар, шунда пылауын да пешерәләр, шунда җырын да җырлыйлар. Шаккатыш. Менә кешегә әллә ни күп тә кирәкми. Үзенең менә шушы табигатьтә була торган, үзебезнең менә якта була торган шушы табигатьнең матурлыгын күңелләргә сеңдереп калып, ел дәвамында үзебезнең халкыбызга ирештерү. Безнең төп максат шул инде. Бик зур рәхмәт Каюшка.